Хайырлы сәгатьтә Сәлем телеканалында Ишембай аңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгенге сыгарылыш турында кыскасы. 2020 ел республикала зауклы биләмәләр елы дип игълан ителде. Буга ярашлы кала һәм авылларда төзекләндерү эшләре бара. Йәйдең бер көне баркышты туйдыра. Районыбызда крәстиян фермер хуҗалыкларында тәүлегенә 25 литр һөт һавыла. Районда баланы мәктәпкә йыйырга ярдәм ит хәйрия акциясе старт алды. Йәй еләкле осыр, ошо вакытты файдаланып, авыл уңгандары акча эшләп калырга тырыша. 2020 ел республикала зауклы биләмәләр елы дип игълан ителде. Буга ярашлы кала һәм авылларда төзекләндерү эшләре әүдем бара. Халыкка уңайлы яшәү шартлары тудырыла. Калабызның иң зур төзү эшләренең береһе Ленин исемендәге майданда бара. Федераль программа сектарында алып барылган проект хакы 120 миллион сумга баһалана. Ленин исемендәге майдан каланың тарихи урыны буларак тәү атамаһын һаклап каласак. Без 2019 елда шу конкурста катнаштык, заявка ебәрдек һәм Бәләбәй, Ишембай һәм Бөрек авыллары Республика Башкортстан Республикаһының иңүчләр дип табылды. Әһәмияте нимәлә? Бу безнең калабызның, яраткан калабызның иң уртаһында ултырган площадьга күрә бөтә безнең кала халкы килгән хөрмәтле кунакларыбыз ошында еллар. Шуңа күрә без әйтәләр бит инде точка сбора дип. Без как раз таки ошо проект кимәлендә, чтобы яшьтәребез, олыларыбыз, кала халкы килгән кунаклар ошында килеп хокланып, ял итеп, баллар уйнап, үзләренә һәркем үзенә ял итәргә урын табасак. Шулай ук яңыртылган майданда сквердар да барлыкка киләсәк. Улар арасында Афган һугышы ветераннарына арналганы ла бар. Интеллектуаль уендар өчен махсус майдансыктар эшләнәсәк. Яңыртылган объект октябрь урталарында файдалануга тапшырыласак. Бунан тыш кала һәм авылларда төзекләндерү эшләре алып барыла. Мәсәлән, Яр-Бишкадак авылында 1400 метр озынлыгында койма менән кәртәлеп алу эшләре бара. Яр-Бишкадакны алдык, забордарын. Алла берһә шул 20-50-гә килем, бюджетка тырышабыз инде. Бөтә поставщиктар безнең монда Макаровский лескос. Шул ничек материал китерәләр, шул эшләйбез. Безнең примеры безнең әйткәндә 400-500 метрын уже бетердек. 1 километр калды инде хәзер пока. Шу багана утыртырга, жыр ди чәфик нидән. Штакетлер кагырга калды шулай. Йәйдең бер көне баркышты туйдыра. Ишембай районының бөтә крәстиян фермер хуҗалыкларында ла эш кызу бара. Бигрәк тә тәүлегенә 22-25 литр һөт һавып алына. Етих крәстиян фермер хуҗалыгындагы эшләр барышы менән хәбәрсебез Хана Максутова таныштыра. Безнең иҗади төркем Едих крәстиян фермер хуҗалыгына барып төшкәндә киске һавынга әзерлек бара ине. Тырыш хезмәт һигән эшчеләр эшләгәнгәләр, хуҗалык эшләре ыңгай һәм ырамлы бара. Яшь таналар сатып алдык. Стәлтамак Авыргазы райондарынан, Мека райондарынан 150 баш. Ишей Козыровтың хозяйствы бүткән, анан 100 баш малларын алдык инде. Әлеге вакытта 150 тана һавыла, өстеннән артык һөт һавып алабыз инде. 4 һавынсы 4 скотник эшләй инде. Хуҗалыкта мал химертү комплексы яңа гына төзелеп беткән. Бында 400 баш мал химертелә. Малларга азык өләшү тулыһынча автоматлаштырылган. Эшчеләр эше еңеләйтелгән. Шуңа күрә бында бер генә механизатор эшләй. Малларны көтүлектә ашату, көн тәртибелә төвәл үтәлә. Ә бу сиратында һөдемтәллекте күтәрүгә уңай йогынты яһай. Киске һавын алдыннан тиз генә һавынсылар белән танышабыз. Һавынсы Гүзәл Аллабердина эш шартларыннан канәгать. Бұл хуҗалыкта мин 7 ел эшләйм. Эшемде бик яратам. 45 yerdən тәүлегенә 7 литр һөт һавып алабыз. Һавынды арттыру максатында һәр баш һыйырга 5 килограмм фураж уны бирелә. Алдарынан тот, халам, бесән үделмәй. Улактарга таза һау һалына. Продукцияның сифаты ныклы контрольдә тотыла. Ул көн һайын тазалыкка, майлылыкка тикшерелә. Үткән ел гына Ижевский калаһынан алып кайтып куелган һөт үткәргез һавынсыларның эшен күпкә еңеләйтә. Һөт туп-тура 3 тонна һидырышлы һавыткычка озатыла. Онда 4 градуска хәтлем һавытылып, иртәгәһен Стәлтамак калаһына озатыла.
Хана Максутова, Илязбек Кужин, Ишимбай хәбәрдәре. Урмандарда югары янгын хәүфе һаклана. 2020 елның 20 июньнән республикала гадәттән тыш янгын усыры дип игълан ителде. Был көндәр коры һәм эҫе тору менән бәйле. Макар урман хуҗалыгы белгечләре хәбәр итүенсә, муниципаль район территориясендәге урмандарда 2 янгын усрагы теркәлгән. Утта 2 гектардан ашу урман зыян күргән. Янгынның 90% кешенең ут менән хакһыз эш итүе сәбәпсе. Бұл усырда урмандарға сығу шекләнә, һәм инде урмандарда ялгын яндыру, һәм ял урындарына сығып, әйтәйек, тәртипсезлек, мусор калдыру тыела инде. Шуның өчен халыкка инде Ишимбай районы халкына, Ишимбай районы конактарына урмандарга керекмейді, сықмасқа тырышырға керек. Һәм инде мусор, әйтәйек, калган үлән, кипкән үлән яндыру сұрақтарын туктатырга тыйырга кирәк инде. Әгәр дә янгын сыккан осракта Урман хуҗалыгы министрлыгының төбәк диспетчеры пунктына хәбәр итәргә кирәк. Бәйләнеш өчен телефон 218 14 14, Өфөнең коды 347. Бердәм коткару хезмәтенең телефоны 112. Шулай ук гадәттән тыш хәлдәр министрлыгы таныш булмаган урындарда күпер астында буала һыу керергә ярамаганлыгын искәртә. Буның өчен тик махсус җиһазландырылган урындарда, ягъни һыу инергә рөхсәт булган урындарда гына йөзәргә кәңәш ителә. Кызганычка каршы муниципаль районда быелгы яйда 3 кешенең һуга батуы теркәлгән. 3 үлем осрагында ла исерткес эсемлек кулланып һуга төшү төп сәбәпсе булган. Баланы мәктәпкә йыйырга ярдәм ит хәйрия акциясы старт алды. Сараның төп максаты авыр хәлгә тарыган балаларга яңа уку елына әзерләнүдә мәктәп кәрәк-ярактары, уку әсбаптары менән ярдәм итү. Был ярдәм инвалид, етем, ата-әсә каравыннан мәхрүм, аз тәэмин ителгән ишле һәм тулы булмаган гаиләләрдәге балаларга тәгаенләнә. Акция 31 августка тиклем дәвам итә. Мәктәпкә кәрәк-ярактарды йыю урыны гаилә үзәгендә үтә. Безнең адрес Ишимбай калаһы, Стахановсылар урамы, 67-нче йорт, 13-нче кабинет. Ишимбай районының эшкуарларын һәм оешмаларды һәм дә битараф булмаган граждандарды был акцияла әүдем катнашуын һорайбыз. Йәй еләкле осыр был мәлдә бигерәк тә авыл уңгандары тәбигать биргән бүләктән файдаланып, килем эшләп калырга тырыша. Безнең хәбәрсебез Хана Максутова урман яландарга сыгып еләк юсылар менән усрашып кына калмай, кала базарында юнселдәр хакында репортаж төшерде. Июль айы иләк емеш осырының иң өлгергән вакыты. Ишимбай яктарында быел бигерәк тә ер еләге эшләп уңган. Оңган хужабикәләр һә дигәнсә берничә сәгатьсендә бидрәләп еләк йыргала өлгерә. Тирә-якта данлыклы еләксе исемен йөрткән Килметова Миңнямал менән танышабыз. Данлыклы еләксе Миңнямал Нурихмәт кызы тормыш иптәше Әмир Килмәтов менән калала яшәй. Йәйде ошо бәләкәй, әмма ыксын гына йортта үткәрә. Асык күңелле хужабикәнең ихаты алдыла көлеп тора. Уны бердә пенсия яшендә тимәссәң. Яшьтәр сәүдә басып йөрей. Без аралашкан арала бидрәһен дә еләк менән тултырырга өлгерде. Мине инде яраткан шуңым 25 ел еләк йып сатам. Елда 50-60 бидра, 50 меңнең 60 меңнең йып сатам еләкте. Ин яраткан шуңым еләк. Яратканча иртүк торам 6-дан 5-тән. Әтәс кыз кергән сысып китәм еләккә. Караңгы төшкәнче җыям. Кайтып ашайым да ялтам да әпәтсеп китәм. Еләксе бер көндә 4 бидрә еләк я. Уны Салават, Стәрлетамак калларындагы базарга алып барып һата. Иренмә генә, акса аяк астында үсә һәм өлгерә, ди ул. Ысынлап та шулайдыр. Кала базарына юл тотабыз. Базарга кергән урында ук эре кып-кызыл еләктәре менән тулы бидрәләр янында торган кызлар менән танышабыз. Еләкте Кинябулат авылынан җыйдым. Көн һайын китереп һатабыз. Еләктән вареньялар уже бешереп куйдык. Мин дустым менән җыям. Көн һайын ничә бидрә еләк китерәгез инде? Көн һайын 2-3 Кеше аламы? ала. Йәй ял итү генә түгел, акса эшләү мизгеле. Күптәр был кызу усырда тәбигать биргән байлыктарны кулланып килем ала. Йәйде бит юкка гына аксалы айтмыйдыр. Карагат, кура еләге, бакса еләге һатып торган апай-нәйдәрнең күплегенә бер дә аптырарлык түгел. Хатучылар да, хатып алучылар да күп базарда. Кайдан килдегез?
Ярбиш Казактан. Бүгін немелер алып келді? Қарағат атағылма? Қарағат сатам. Көгіттіріп қарағат үстірім, матыриттіріп. Күн хайын келегідін баларға? Yok, mana üçüncü gün geldim, adakka hana verdim. Üzülürge evlerge gerek, kışkılıkka ballarga gerek. Кеші ала ма қарағатты? Келаһын күп ме атағылды? 250 bilen hatabız qaragатта эбет алалар. Елек китергейнек, хаттык уже эберлерди, малины китергейнек, хаты биттик. Ей қадірі елек емішті. Оңған қожабекелер қышқылыққа тәмлілі, шифалыла қайнатмалар әдірләп қойырғала, ақса әшләп қалырғала үлгірі. Хана Мақсутова, Илназ Бекқужин, Ишимбай хәбәрдәре. Тормыш яме хезмәттә. Идел нефтемаш яуаплылыгы сикләнгән ямгыятендә лә үз һөнәрен яхшы белгән оҫталар эшләй. Шуларҙың береһе Айрат Хәбибуллин тураһында Хана Мақсутова репортажында. Иретеп ябештірусе металл буйынса білгіс ул. Ул электросварка ярдамында металлдан катмарлы конструкциялар яһай. Газ ярдамында һәм кул сваркаһы менән иретеп ябештіруселә. Автоматлаштырылган аппарат операторла. Ишимбай ҡалаһының Идел нефтемаш заводында шундай белгестәрҙең береһе эшләй. Ул Айрат Хәбибуллин. 23 ел инде таң һарыһынан торып, яратҡан заводына эшкә килә. Беҙ уны заводта ҡайнап торған эш өҫтөндә тап иттек. Собираю со 40, вышки 140 тонн и 250 тонн. Вот на этих стапелях мы собираем их. Работаю здесь очень давно, потому что мне здесь нравится. Учился и родился в Ишимбай и не уезжал никуда. Эшем бик ауыр, ләкин яратҡан эш яҡтырмай. Дәртләнеп эшкә киләм, шатланып эштән ҡайтам. Ти иретеп йәбештерүсе. Ул эшләгән Идел нефтемаш компанияһы 1979 елда асыла. Башҡортостанда гына түгел, Рәсәйҙә иң көслө компанияларҙың береһе һанала. Специализируется на выпуске мобильных буровых установок для бурения нефтяных и газовых скважин. Вот. На сегодняшний день освоено большое количество номенклатуры от 80 тонных мобильных буровых установок до 250 тонных установок. Хәзерге көндә металлды конструкциялау цехында һикәндән артык иретеп йәбештерүсе эшләй. Фәрит Минсәйит улай әйтүенсә, уларның һәр береһе үҙ эшен бик һәйбәт белә. Иретеп йәбештерүселәрнең эш хаҡтары ла юғары, 35 меңдән 50 меңгә тиклем. Заводта эшләү, ял итеү өсөн бар шарттарда булдырылган. Әлеге вакытта компанияга тап ошондай һөнәр ияләре етешмәй. Вот, для того, чтобы как можно больше людей все-таки приходило работать, как можно больше молодежи выбирала эту профессию. На сегодняшний день проблема в том, что молодежь не хочет выбирать эту профессию. Вот. Хотя есть сегодняшний день большая потребность, предприятию нужно развиваться, а спрос на рынке растет. Вот. И хотелось бы, конечно, чтобы больше людей к нам приходило. Вот. Для этого будем прикладывать максимально все усилия, создавать все условия и ждем всех желающих. Хана Мақсутова, Илназ Бекқужин, Ишимбай хәбәрдәре. Ошо көндәрдә Смакай ҡатын-ҡыҙҙары советы китабының исем туйы үтте. Был китапта Смакай ауылының иң әүҙем ҡатын-ҡыҙҙарының йәмәғәт тормошо, улар тарафынан башҡарылған мәрхәмәтлелек акциялары, Смакай ағинәйҙәре ҡоро, ҡатын-ҡыҙҙар советы, Смакай ынйылары фольклор коллективтарының сағыу сығыштары, республика һәм район кимәлендә үткән конкурстарҙағы ҡаҙаныштары һәм башҡа бик күп мәғлүмәттәр яҡтыртылған. Шулай уҡ китап 600-ҙан ашу төрлө сағыу фотолар менән биҙәлгән. Китаптың авторы Фәүзиә Насырова был эште башҡалар менән тәжрибә уртаҡлашыу маҡсатында башҡарыуы хаҡында әйтте. 30 йылдан артыҡ жиналған эшләр, йәшләр белән, ҡартлар белән, спорт ярышларында ҡатнашыу, гәзит битләрендә күренеү, диплом, рәхмәт хатлары алыу, хатын-ҡыҙҙарының автобиографиялары язылды. Бу китапта бик фәһемле, тарихлы китап барлыҡҡа килде. Ошоның менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ.